Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Авыр туфраклары җиңел булсын. Аның гаиләсенә, аның туганнарына Ходай Тәгалә сабырлык бирсен. 23 ноябрь Әлмәткә авыр кайгы китерде. Заплатить начисленные налоги удобнее всего такими способами. Салым түләргә бер атна калды. 2022 елга яшәү минимумы күләме расланды. Кешенең гомере мәңгелек түгел, аның начар яки яхшы булуы мөһим түгел, һәркемнең үз язмышы. Яхшы кешеләр тормыштан киткәндә бик кызганыч, әмма моның белән берни дә эшләп булмый. Бүген Әлмәт җәмәгатьчелеге зур югалту кичерә. 70 яшендә Әлмәт районы ветераннар советы рәисе Василий Самойлов вафат булды. Мы объявили о том, что мы будем в России стремиться к тому, чтобы повысить жизненный уровень пенсионеров. Василий Иванович Самойлов Әлмәт районында ветераннар советы рәисе булып 2016 елдан бирле эшли. ТАССРның атказанган мәдәният хезмәткәре Василий Самойлов хезмәт юлын 1974 елда Лениногорск нефть идарәсенең Калинин исемендәге мәдәният йорты сәнгать җитәкчесе итеп башлый. Аннары Әлмәттәге мәктәп-интернатта укытучы һәм тәрбияче 1980-2000 елларда 2нче балалар музыка мәктәбен җитәкли. Алга таба мәдәният һәм милли мәсьәләләр идарәсе башлыгы урынбасары. Озак еллар Әлмәт районы һәм шәһәре администрациясе башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары булып эшли. Соңрак бу урын Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең мәгариф һәм мәдәният буенча урынбасарына үзгәртелә. Һәм бу урында Василий Иванович 2014 елга кадәр хезмәт куя. Василий Самойловны шәһәр һәм районыбызда эшен җиренә җиткереп башкара торган җитәкче, яхшы оештыручы итеп беләләр. Күп еллар ул Луч Әлмәт телекомпаниясе белән тыгыз элемтәдә булды һәм һәр даим безгә ярдәм күрсәтте. Ул район һәм шәһәр җитәкчеләре арасында экраннарыбызда иң күп күрсәтелгән шәхес дисәк тә ялгышу булмас. Масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә аның күңеле дә, фикере дә ачык булды. Лучтан күрсәтмәгәннәр икән, димәк вакыйга булмаган. Василий Ивановичның бу сүзләре күптән инде канатлы фразеологизмга әйләнде. Соңгы елларда Василий Иванович Әлмәт районы ветераннар советы рәисе булып эшләде. Ömür буе без аның белән бик тату эшләдек. Кешелекле, шул хәтле кешелекле, талантлы, ничек дип әйтим, бик белемле, рәхәт кеше иде ул. Авыр туфраклары җиңел булсын. Аның гаиләсенә, аның туганнарына Ходай Тәгалә сабырлык бирсен. Бүгенге көндә бит инде ветераннар советы да ятим калды. Андагы хезмәткәрләргә дә сабырлык телим. Василий Иванович Самойлов белән хушлашу иртәгә 24 ноябрьдә Әлмәтнең нефтче мәдәният сараенда сәгать 9-да булачак. Россиядә коронавирусның 4нче дулкыны кимүгә таба бара. Бу хакта ПЦР-тест нәтиҗәләре сөйли дип хәбәр итә ДНК молекуляр генетик тикшеренүләр үзәге. Узган атнада Россиядә 6% уңай проба ачыкланган булса, элегрәк әлеге күрсәткеч 11% булган. Статистикага карасак, хәзер иң куркыныч булган 4нче дулкын кимү ягына таба бара дияргә була. Ләкин бу без коронавирусны җиңдек дип уйларга сәбәп түгел, диде молекуляр биолог, Мәскәү дәүләт университеты фәнни хезмәткәре Сергей Харитонов. Шуңа карамастан, соңгы тәүлектә Татарстанда коронавирустан 8 кеше үлгән. Үлем сәбәпләре патологоанатомик экспертиза вакытында билгеләнгән. Федераль салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе 1 декабрьгә кадәр салымнарны түләп бетерергә кирәклеген искәртә. Бурычлар җыелмасын, соңыннан күңелсез хәлләргә юлыкмас өчен аларны вакытында түләү зарур. Түләмәүчеләргә нинди җәза яный һәм кемнәргә салым ташламалары бар? Бу һәм башка яңалыклар эшлекле хәбәрләр рубрикасында. Республикада 2020 ел өчен физик затларга исәпләнгән милек салымы күләме алдагы чор белән чагыштырганда 4,5%-ка артып 8,1 миллиард сум тәшкил иткән. Узган ел 1 декабрьгә салымнарның 85% җыелган булган. Салым түләмәүчеләргә ташламалар һәм субсидияләр бирелмәячәк. Быел Татарстанда 200-гә якын салым түләмәүченең машинасына арест салынган. Рейдлар нәтиҗәсендә машина хуҗалары барлыгы 1 миллион сумнан артык салым әҗәтен түләгән. Алар арасында транспорт салымы вакытында түләмичә 100-300 мең сум күләмендә әҗәт җыйган кыйммәтле автомобиль хуҗалары да булган. Быел республикада 40 меңнән артык күп балалы гаиләгә милек салымы ташлама белән исәпләнгән. 3 һәм аннан күп балалы гаиләләр җир һәм күчемсез милек салым буенча ташламаларга ия. Һәр ата-анага һәр бала исәбеннән фатир яисә бүлмә мәйданының 5 квадрат метр һәм торак йортының 7 квадрат метр күләмендә салым чигерелә. Җир салым буенча һәр ата-анага 6 соты җиргә салым чигерелә. Күп балалы гаиләләр өчен салым чигерүе автомат рәвештә башкарыла. Татарстан буенча салым хезмәте идарәсенең матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, быел республикада 40 меңнән артык күп балалы гаиләгә милек салымы ташлама белән исәпләнгән. Күп балалы гаиләләр өчен ташлама барлыгы 34 миллион сум тәшкил иткән.
Түләү суммалары федераль салым хезмәте җибәрә торган салым хәбәрнамәләрендә күрсәтелгән. Салым кодексында теләсә кайсы төбәктәге мөлкәткә салымда акчаны янга калдыра ала торган ташламалы гражданнар исемлеге бар. Право на налоговую льготу имеют следующие категории налогоплательщиков. Это Салым ташламаларына түбәндәге категория салым түләүчеләрнең хукукы бар. Алар СССР һәм Россия Федерация геройлары, Дон ордены кавалерлары, Бөек Ватан сугышында, гражданнар сугышында катнашучылар, әфганчылар, элекке хәрбиләр, хәрби хезмәткәрләрнең гаилә әгъзалары, туендыручысын югалтканнар, беренче һәм икенче төркем инвалидлар, балачак инвалидлары, пенсионерлар, Чернобыльчеләр һәм башка категорияләр. Салым ташламаларының тулы исемлеге Россия Федераль салым хезмәте сайтында милек салымнары буенча ставкалар һәм ташламалар турында белешмә дигән бүлектә күрсәтелгән. Полный перечень налоговых льгот по имущественным налогам можно посмотреть на сайте Федеральной налоговой службы в разделе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Салым ташламасы булган салымнарның гомуми суммасы 100 сумнан ким булган очракта салым түләүче Россия Федераль салым хезмәтенең салым түләүченең шәхси кабинеты интернет-сервисын кулланучы булса һәм шул ук вакытта салым органына салым документларын кәгазьдә алу кирәклеге турында белешмә җибәрмәсә, салым белдерүләре җибәрелми. Башка очракларда 1 ноябрьгә кадәр хәбәр килмәгән очракта салым түләүчегә салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Заплатить начисленные налоги удобнее всего такими способами. На портале госуслуг. Исәпләнгән салымнарны түләүнең алдагы уңайлы ысуллары бар. Дәүләт хезмәтләре порталы аша салым түләүченең шәхси кабинетында, салым түләү сервисы аша Федераль салым хезмәте сайтында, шәхсән банк бүлегендә хәбәрнамәдән алынган реквизитлар буенча салымны үзегез өчендә, өченче затлар өчендә түләргә мөмкин. Так и за третьих лиц. Салым базасы салым салу объектына карап аерыла. Если не оплатить налоги вовремя, то вы становитесь должником, и вам ежедневно будут начислены пени в размере. Әгәр дә салымнарны вакытында түләмәсәгез, сез бурычлы кешегә әвереләсез. Пени исәпләнә башлаячак. Бу очракта салым органы срогы чыккан салымны түләү турында таләп җибәрәчәк. Түләмәгән очракта салым органы судка мөрәҗәгать итәчәк. Мәҗбүри түләттерү һәм Россия Федерациясеннән читкә чыкканда каршылыкларны булдырмас өчен билгеләнгән срокта түләү башкарырга кирәк. Необходимо производить уплату в установленный срок. Әгәр дә салым түләүче уведомлениедә хата тапса, салым органнарына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Балалы хезмәткәрне өстәмә эшкә җәлеп итү өчен аның язмаша ризалыгы таләп ителәчәк. Әлеге яңалык 14 яшькә кадәрге балалары булган ялгыз ата-аналарга, шулай ук кичкенәсенә 14 яшь тулмаса, 3 һәм аннан да күбрәк бәлиг булмаган бала тәрбияләүче ата-аналар яки опекуннарга кагыла. Күп балалы хезмәткәрләрне бар тик аларның ризалыгы белән генә төнге яки эш сәгатеннән тыш башкарылган эшкә җәлеп итә. Шулай командировкага җибәрә алачаклар диелә Россия президенты Владимир Путин имзалаган законда. Документ хокукый мәгълүмат интернет порталында чыкты. Закон шулай ук 14 яшькә кадәрге баланың әтисе яки әнисе вакыты алым белән эшли торган гаиләләрне дә күздә тота. Мондый гражданнарны эш сәгатеннән тыш башкарыла торган яки төнге эшкә аларның язмаша ризалыгы белән генә җәлеп итеп булачак. Закон нигезендә шулай ук инвалидлар өчен өстәмә гарантияләр дә билгеләнә. Аларны сәламәтлеге мөмкинлек биргән очракта гына үзләренең ризалыгы белән командировкага җибәрә алачаклар. Россиядә пенсияләр түләү тәртибе үзгәрәчәк. Россиядә 2022 елның 1 гыйнварыннан пенсияләрне түләү һәм аларның исәпләнүен контрольдә тоту буенча яңа кагыйдәләр үз көченә керә. Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы раслаган яңартылган кагыйдәләр нигезендә гадәттән тыш хәл режимы кертелгән территорияләрдә пенсияләр билгеләнгән датадан алданрак бирелә ала. Моның өчен алучыга пенсия фондына гариза язарга кирәк дип хәбәр итә Парламентская газета. Моннан тыш акчаны илтеп бирү турындагы гаризага төгәллекләр керттереп булачак. Әйтик, почта аша акча алырга теләгән кеше агымдагы айда алынмаган сумманы банкка күчерү турында мәгълүматны күрсәтә алачак. Төп яңалыкларның берсе буенча суд кәгазьләре буенча түләүләр дәүләт тарафыннан алып калуга кагыла. Хәзер пенсионер банкрот дип танылса, акчаны алып калу тыела. Моннан тыш яңа кагыйдәләр буенча вафат булган кешенең пенсиясен аның законлы варислары алырга мөмкин. Аларга Россия пенсия фондына гариза җибәрергә кирәк. Шулай ук дәүләтнеке булмаган фондлардан акча алган россиялеләрдә ул оешмалар ябылса да тупланма өлешен алачак. Элегрәк пенсия фондында түләүләрне туктату өчен шартларны атаганнар иде. Аерым алганда кеше ярты ел дәвамында үзенә тиешле акчаны алмаса, пенсия бирү туктатыла. Моннан тыш пенсия акчалары Россиядә яшәү өчен теркәлгән вакыты чыккан чит ил пенсионерларга бирелми. Шулай ук башка ил территориясендә даими яшәүче россиялеләр дә пенсиядан мәхрүм ителә ала. Хезмәт министрлыгы башлыгы Антон Котяков 2022 елда социаль пенсияләрне 7,7%, ә иминiyet пенсияләрен 5,9%-ка
индексациялау турында хәбәр итте. Киләсе елда эшләмәүче пенсионерларның картлык буенча иминiyet пенсиясының уртача еллык күләме 18521 сум, 2023 елда 19477, 2024 елда 20469 сум тәшкил итәчәк. 2021 елда индексацияны исәпкә алып, бу күрсәткеч 17541 сум тәшкил иткән. Картлык буенча иминiyet пенсиясе 2 өлештән тора. Беркетелгән түләү һәм иминiyet өлеше. Беркетелгән түләү эш стажына бәйле түгел һәм ел саен индексацияләнә. Иминiyet өлеше иминiyet стажының дәвамлыгына һәм хезмәт хакы дәрәҗәсенә бәйле. 2002 елдан башлап аны исәпләгәндә стаж түгел, иминiyet кертемнәре күләме төп критерий булды. Россиядә 2022 елга яшәү минимумы күләме расланды. Россиядә яшәү минимумының күләме 2022 елда җан башына 12654 сум, хезмәткә яраклы халык өчен 13793 сум, пенсионерлар өчен 10882 сум, балалар өчен 12274 сум тәшкил итәчәк. 2022-2024 елларга федераль бюджет проектына Владимир Путин шундый төзәтмә кертте. Бу саннар дәүләт башлыгының тагын 2 төзәтмәсе белән бергә җомга көнне Дәүләт Думасының бюджет һәм салымнар комитеты тарафыннан хупланды дип яза РИА Новости. Пәнҗешәмбе көнне узган социаль мәсьәләләр буенча киңәшмәдә Владимир Путин 2022 елга яшәү минимумы һәм минималь хезмәт хакы күләмен 8,6%-ка, ягъни инфляциядән югарырак арттырырга тәкъдим итте. Нәтиҗәдә минималь хезмәт хакы 13890 сумга, яшәү минимумы 12654 сумга кадәр артырга тиеш. Элегрәк беренче укылышта кабул ителгән 3 еллык федераль бюджет проектында киләсе елга яшәү минимумы күләмен 2,5%-ка индексацияләү каралган иде. Минималь хезмәт хакы Россия Конституциясе нигезендә яшәү минимумыннан ким була алмый. Ә хәзер кыска вакытлы реклама бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Гөрләбеше бары, киләчәге бар дип әйтәсе килә. Азнакай районы хуҗалыкларында техника тикшерелде. О предоставлении земельного участка под гаражом. Гараж амнистиясе буенча төп сорауларга җаваплар. Әнием, сез кунакка киткәч кызлар белән алак ясасак ярымы? Балалар бакчасында аулак өй. Реклама тиюзачак. Безнең белән калыгыз. Язга әзерлек кыштан башлана. Азнакай районы хуҗалыкларында техниканы кышкы сакланышка кую һәм ремонт эшләре тырышы тикшерелде. Әлеге чарада Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм Азык-төлек министрлыгы вәкилләре дә катнашты. Районда көчле яңа техникалы хуҗалыклар бар. Союз агро хуҗалыгын монда үрнәк итеп күрсәтергә мөмкин. Биредә техника көчле, яңаша һәм үз мөмкинлекләреннән чыгып алынган техникалы хуҗалыклар да бар. Техникалар түбә астына куелган, язгы кыр эшләренә әзерлек йөзеннән күбесендә тырмалар ремонтланып беткән. Чәчкечләрне, тракторларны ремонтлау бара. Рейд нәтиҗәләренә йомгак ясап, Азнакай районында эш гөрләп бара, аның киләчәге бар дип белдерде Татпотребсоюз идарәсе рәисе Рашат Шаймарданов. Гомумән, Азнакай районында әйтергә кирәк нәрсә, моны бөтен хозяйствода да булган хозяйстволарда да гөрләбеше бары, киләчәге бар дип әйтәсе килә. Вот, моны елның 21 елда моны шулай килүенә карамастан, кешенең кәефе бар, зарплатасы алынган, расценкалары һәрбер кеше үзенең күпме хезмәт аласы белеп тора. Шулай булгач, кәеф белән матур итеп эшләп яталар дип әйтәсе килә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Рамил Исламов сүзләренә караганда, механизаторлар алдына яңа елга кадәр ремонтны төгәлләү бурычы куелган. Район буенча уртача хезмәт хакы да күтәрелгән, 30 мең сумнан артык тәшкил итә. Төп эш хәзер инде кышлатып чыгарга һәм 2022-нең чәчүенә барлык техникаларны аякка бастырып, ремонтлап, барсын да күздән үткәреп, яз көне шушы составта тагы прием үткәрәсе бар, алмасалар теләсә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Быелның 1 сентябреннән Россиядә 2021 елның 5 апрелендә дөнья күргән Россия Федерациясенең аерым закон чыгару актларына үзгәрешләр кертү турындагы федераль закон нигезендә гараж амнистиясе хакындагы канун үз көченә керде. Гараж амнистиясе машина хуҗаларының тормышын ничек җиңеләйтәчәк һәм бу кемнәргә кагыла? Тулырак алдагы материалда. Гараж амнистиясеннән файдалану өчен 3 шарт үтәлү зарур. Гараж капиталь, ягъни җир белән нык бәйләнгән булырга тиеш. Объект Россия Федерациясе шәһәр төзелеше кодексы гамәлгә кергәнче 2004 елның 29 декабрена кадәр төзелгән булуы шарт. Гараж суд карары яисә җирле үзидарә органы карары буенча үз белдеге белән төзелгән корылма булып танылырга тиеш түгел. При соблюдении всех этих трех условий
Әлеге эш шартны үтәгәндә гражданин үз гаражын рәсмиләштерү буенча документлар җыя башлый ала. Моның өчен дәүләт хакимияте яисә җирле үзидарә органы карары яки гараж төзелгән предприятие яки оешма карары яисә гараж кооперативының гомуми җыелышы карары булырга тиеш. Государственной власти или органы местного самоуправления о предоставлении земельного участка под гаражом. Закон негізінде 2026 елның 1 сентябрына кадәр капиталь төзелеш объекты саналган һәм Россия Федерациясе шәһәр төзелеше кодексы гамәлгә кергән көнгә 2004 елның 29 декабрына кадәр торгызылган гараждан файдаланучы гражданин дәүләт яки муниципаль милектә булган җир кишәрлеген милеккә бушлай тәкъдим итү хокукына ия. Аерым алганда, әгәр җир кишәрлеге гражданинга гаражны урнаштыру өчен бирелсә, яки аңа ниндидер оешма тарафыннан тапшырылса, яки аңа башка рәвешле бүлеп бирелсә, яисә мондый җир кишәрлегеннән файдалану хокукы гражданинда башка нигезләр буенча барлыкка килсә, аның шундый хокукы бар. Үз чиратында капиталь булмаган Россия Федерациясе шәһәр төзелеше кодексы гамәлгә кертелгәнче сафка бастырылган гаражларга җир кишәрлеген ул гараж төзелеш кооперативында урнашкан. Элегрәк аның өчен әлеге җир бүлеп бирелгән һәм гараж төзелеш кооперативы әгъзалары гомуми җыелышы карары яки әлеге гаражның күрсәтелгән гражданинга бирелүен раслый торган башка төрле документ булган очракта милеккә бушлай сатып алырга мөмкин. Капиталь гаражга милеккә җир кишәрлеге сатып алу өчен түбәндәге документ нигезләрен тәкъдим итүдә җитә. Сатып алу-сату турындагы килешү яки гражданинга җир кишәрлеген бирүне раслый торган башка төрле документ. Кооперативның гражданинга гараж бирү турындагы карары 2013 елның 1 январына кадәр гаражга дәүләт тарафыннан техник учет яки техник инвентарьлаштыру үткәрелүен раслый торган документ, гаражны карап тоткан өчен түләү турындагы квитанция, кооперативта пайны түләү турында квитанция яки рәиснең түләнгән пай турындагы белешмәсе. Шунда искәртик, җир кишәрлеге шулай ук түбәндәге затларга бирелергә мөмкин. Гражданинның варисына, ул чагында югарыда санап үтелгән документларга варис тарафыннан әлеге гражданинның милке мирас итеп алынуын раслый торган милеккә хокук турындагы таныклыкны да өстәргә кирәк. Мондый гаражны элеккеге хуҗасы белән килешү буенча сатып алган гражданинга ул чагында югарыда санап үтелгән документларга гаражны аңа тапшыруны раслый торган документлар өстәргә кирәк. Халык бәйрәмнәре йолалары кешене тормыш тәртипләренә һәм таләпләренә күнектергә ярдәм итә. Халыкның олысы, кечесе ул бәйрәмнәрне бергәләп уздыргач, яшь буын бәйрәмдә катнашу тәртибен кичкенәдән үк өйрәнеп үсә. Һәр кеше үз-үзен тоту гадәтләрен үзләштерә, милли тәрбия ала. Балаларны балалар бакчасыннан, гаиләдән үк милләтнең гореф-гадәтләренә карата хөрмәт, мәхәббәт тәрбияләү зур урын алып тора. Түбән Мактаманың 62-нче тирәк балалар бакчасында узган аулак өй күренеше турында тулырак Лина Хәсәншина сөйли. Әнием, сез кунакка киткәч кызлар белән аулак өй ясасак ярыймы? Ярый, кызым. Тик тәртипле булып, җырлап, биеп, күңел ачылыр. Һәр милләт үз җирлегендә барлыкка килгән һәм буыннан буынга күчә торган гореф-гадәтләрен, кешеләрнең яшәү рәвешләрен, үз-үзләрен тоту кагыйдәләрен, карашларын, зәвыкларын сакларга омтылган, тормыш-көнкүрештә билгеле бер йолалар үтә, гореф-гадәтләрне тоту һәм бәйрәмнәр үткәрү барлык милләтләргә дә хас. Ул әлеге милләт мәдәниятенең мөһим бер өлеше булып исәпләнә. Гореф-гадәтләр бурын-бурыннан халык тарафыннан үтәлеп килә торган бәйрәмнәрне, йолаларны үз эченә ала. Кызлар, туктагыз әле, егетләр куя. Сиңа егетләр генә булсын инде. Кызлар, йолдызлар, исәнмесез. Егетләргә ни кирәк? Ара кошу кыз кирәк. Авакига кертәсезме? Аулак өй башкорт, татар һәм удмурт яшьләренең уртак эш һәм күңел ачу өчен традицион йоласы. Бәйрәм өйдә әтиәниләр булмаган чакта көзге-кышкы чорда гадәттә өлкән яшьтәге хатын-кыз күзәтүе астында үткәрелә торган булган. Яшьләр утырмаларга күчтән яшьләр алып килгәннәр, кызлар алып килгән азык-төлектән коймак, ботка пешергән. Башта йолада 14-18 яшьлек кызлар катнашкан. Алар кул эшләре белән шөгыльләнгән, келәм, тукыма, суккан, чигеш чиккән, кием теккән, бәйләгән. Соңрак аулак өйгә егетләрне дә чакыра башлыйлар. Егетләр һәм кызлар бер-берсе белән якыннан танышырга мөмкинлек бирә торган төрле уеннар уйныйлар. Аулак үй күренеше, уеннар, биюләр, җырлар һәм борынгы яшьләр утырмасының үзенчәлекләрен күз алларга мөмкинлек бирде. Балаларга татар телен өйрәтүнең төп максаты халкыбызның үткәне, аның рухи мирасы һәм гореф-гадәтләре белән таныштыру, ди югары квалификацион категорияле татар тел тәрбиячесе Миләүшә Мортазина. Чөнки безнең балаларыбыз әби-бабайларның ничек яшәгәннәрен, аларның нәрсәләр белән шөгыльләнгәнен белеп үсәргә тиеш. Менә бүген дә шушы
мақсаттан файдаланып, безнең балаларыбыз уйнадылар, җырладылар, халкыбызның борынгы сынамышларын искә төшереп үттеләр. Һәм әлбәттә, бу күренештән соң безнең балаларыбызда татар теленә мәхәббәт югалмас дип уйлыйм. Лина Хасан, Шнойдер Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бәйрәмалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.